Сәлам дуслар, шәһәребез буенча сәяхәтебезне дәвам итәбез. Киттек! Максим Горький урамында урнашкан һәйкәлгә игътибар иткәнегез бармы? Башка һәйкәлләрдән аерылып та тора бит әле ул. Элеккеге Казанда яшәүче гап-гади кешеләрнең тормышын чагылдыра. Без аларның исемнәрен дә, тормышын да белмибез. Һәйкәл 2006 елда куела. Аның авторы Асия Миңнуллина. Су ташучы махсус мичкәдән яшь кызның чиләкләренә су сала. Су яшәү чыганагы. Бүгенге көндә без краннарны ачабыз да су күпме кирәк шуның кадәр ала алабыз. Дөресен генә әйткәндә, кайвакыт арттырып та җибәрәбез. Суның каян һәм ничек килгәнен уйламыйбыз да бит. Элеккеге заманнарда шәһәр халкына нәкъ менә шундый махсус мичкәләрдән су ташыганнар. Суны билгеле бер вакытта гына алып килгәннәр һәм шәһәр халкы аны сатып алган. Су ташучының акча янчыгын без дә күз алдына китерә алабыз. 1874 елга хәтле су ташучы һөнәре иң кирәкле һөнәрләрнең берсе булып санала. Шул вакытларда шәһәрдә янгыннар еш була башлый һәм шәһәр җитәкчелеге су үткәргеч төзергә дип карар кабул итә. Шулай иттереп, 1874 елда Казанда беренче су үткәрткеч барлыкка килә. Вакыт уза, су үткәрткеч системасы камилләшә бара. Су ташучы һөнәренең кирәге калмый һәм ул бөтенләй бетә. Менә бу кыңгырауга кагылсаң, ул чыңлый. Автор аны Мәскәүдән алып кайткан. Шулай итеп, бу һәйкәлне чыңлый торган һәйкәл дип атап була. Бүгенгә шулар дуслар. Казаныбызда тарихи һәм мавыктыргыч урыннар күп икәнен онытмагыз. Туган як тарихын өйрәнегез. Сау булыгыз!